Нынче снега вот сколько много. Һәр язда көннәр җылыну белән умартачы Александр Дурманов үзенең умарталарын барлый. Аның өчен иң кызу һәм җаваплы чор башлана. Чөнки җәен җыелачак балга нигез нәкъ менә хәзер салына. Вон видите пчелы. И вот я пакетиками сделал это. Останың умарталары ныклы, шуңа күрә курыкмыйча ояларны урамда кышлата. Махсус һава керүче тәрәзәләр булганга умарталарның кар астында булуы куркыныч тудырмый. Беренче эш итеп кортларга өстәмә азык бирергә кирәклеген дә онытмау мөһим. Вот сегодня вечером опять им поставлю на ночь. И они будут собирать, и уже гарантия будет, что это 100% он выживет. И он уже, сейчас облет начинает, облет они, он, видите, очистились. Они начнут сейчас это, яйца матка начнет откладывать. Александр Друмановның умартачылык белән мавыгуы кечкенәдән килә. Әтисе дә тәҗрибәле умартачы була. Бары ике оядан башланган кәсеп Александр дәдәй өчен җан тынычлыгы бирүче шөгыльгә әверелә. Любовь к пчелам все-таки у меня от родителей, от папы перешло мне. И я завел тогда, два улья купили мы с племянником. И так вот потихонечку начали разводиться. Раньше держали около дома, но проблемы там были. Начинаешь в огород выходить, начинает кусать. И решили вот сюда, вот на эту, за огородами уже. Көннәрнең матур торуы умартачының ярты бәхете. Дөрес, былтыргы корылык белән Александр Дурманов мул уңыш җыя алмаган. Ә быел җәйгә өметләре зурдан булуын яшерми ул. Если пчел не будет уже, и, как говорится, и говорят, и жизни не будет, потому что ни опыления не будет. Вот говорят, у нас тоже приезжают все ко мне в деревню с городов-то, у их же там же сада огорода в Челнах тоже. Ну, мы же в Челнах 11 лет прожили. Друзья приезжают, и все удивляются, почему, говорит, у вас смородины столько? Я говорю, как? Опылители у нас свои. Кайчандыр умартадай гөжләп торган Яңа Пелчикәүдә хәзер тынлык хакимлек итә. Киләсе көннәрдә дә кечкенә авылның зураеп, яшьләр, бала-чага белән тулы урамнар булуын бик тели карт. Все у нас тут есть, и ягоды, и грибы. Ну вот, когда дождей нету, тоже плохо. А так, чтобы вот хочется, чтобы в нашей деревне, чтобы дома строились, чтобы дети, детки бегали, свадьбы были. Адилә Борһанова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зәй хәбәрләре.